Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Беренче кар, беренче бозлавык, беренче травмалар. Егылып имгәнүләрдән ничек сакланырга Римма Әхмәтова белеште. 300-дән артык өлешче фатир көтәм. 65-нче комплекста яшәүчеләрнең проблемаларын ничек хәл ителә? Шәһәрдәшләрне гарәп язуын өйрәнергә чакыралар. Хәләл үзәктә бушлай дәресләр уза. Бу көннәрдә ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә мөрәҗәгать итү очраклары арткан. Кар яуганчыга кадәр табибларга көнгә уртача 120 кеше килсә, соңгы 2 көндә бу күрсәткеч 150 кешегә җиткән. Халыкның күпчелеге шәһәр урамнарында егылып имгәнә. Кышкы вакытта бу афәттән ничек сакланырга, егылган очракта ни эшләргә алдагы материалда. Иртәнге сәгать 8 травматология пунктында инде кеше күп. Әле көчле бозлавык булмаса да, кайбер урыннарда, тротуарларда, бигрәк тә юлларны чыкканда таеп егылу ихтималы зур. Гадәттә, кыш көне урам травмаларының саны җәй көненә караганда 2-3 тапкырга арта. Ударилась затылком. Рассекла, видимо, ссадина большая была вчера вечером. Возвращались с прогулки. Подскользнулись, потому что не чищено. Ну, неожиданно я упала на повороте. Упала и ударилась. Вот пришла в больницу провериться. Төп травмалар аяк кулларга туры килә. Бу сыну, таю, сузылу, бәрелүләр. Егылып имгәнмәс өчен табиблар һава шартларына игътибарлы булырга һәм гади саклану чаралары күрергә чакыра. Егылган очракта өйдә дәваланырга киңәш ителми. Медицина ярдәме алырга кирәк. Хотелось бы обратиться к гражданам нашего города, особенно тех, кто является маломобильными, то есть пользуются вспомогательными средствами передвижения, это трости, костыли, используют противоскользящие приспособления для этих. Также в магазинах, я видел, продаются противоскользящие устройства на обувь. В любом случае, если человек получил травму, необходимо обратиться за медицинской помощью к нам. Для этого необходим осмотр врача, потому что не всегда даже врач без дополнительных исследований может установить точный диагноз. Для этого у нас есть средства, все силы. Бригада усилены в данный момент. Истә тотыгыз, травмалар ашыкканнан һәм игътибарсызлыктан килеп чыга. Без еш кына карасындагы бозны гына түгел, ялтырап торганда күрмичә бабыз. Римма Әхмәтова, Илдар Шәйдуллин, Яңалыклар. Балаларга ВИЧ-инфекциялар хакында бию аша сөйләделәр. Чаллыда яшәү өчен бие дигән яңа проект эшли башлады. Биюдәге һәр хәрәкәт нәрсәндә булса аңлата. Мисал өчен кулны йөрәк янына китерү, мөһим мәгълүматны кабул итү, кул белән башка хәрәкәтләр мәгълүматны башкаларга тарату. Я много узнала о ВИЧ-инфекции. Это очень интересно и актуально сейчас. И это было, рассказывали очень интересно. И я все поняла. Бу бик кызыклы чара. Монда класстан тыш чараларда катнашырга кирәк. Бу нык белемле һәм файдалы безнең өчен. Биюләр ВИЧ-инфекция турындагы лекция белән бергә үрелеп бара. Укучыларга инфекциянең ничек йоклануын саклану чаралары турында сөйлиләр. Волонтерлар бу ысулны үтемле дип саный. К сожалению, каждый год умирает от СПИДа 80 человек по всей России. На сегодняшний день зарегистрировано 1 миллион 200 тысяч человек ВИЧ-инфицированных. В России? Да, по России. Яшәү өчен бие проекты шәһәрдә язын башланды. Бу вакыт дәвамында активистлар берничә мәктәптә булган. Каникуллар вакытында әлеге эшне ял итү лагерьларында оештырырга уйлыйлар. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шәйдуллин, Яңалыклар. 65-нче комплекста 317 өлешче фатир көтәм, әмма алар ачкычларын кайчан алыр билгесез. Узган елда 600 өлешче фатирлы булды. Йортлар бер комплекста төзелсә дә, проблемалар төрле. Элекеге төзүче оешма фонның банкрот калуы мәсьәләне катлауландырды. Йортларда арест салынды. Икенче проблема яңа төзүче оешманы сайлау. Әлегә шәһәр йортларны төзеп бетергән өчен нәрсә белән түләргә белми. Хәзер җирләр эзлиләр, бәлки федераль дәрәҗәдәге җир участокларын кулланырга туры килер. Йортларны куллануга тапшырыр өчен 700 миллион сум акча кирәк. Привлекаем для решения этой проблемы уже правительство Республики Татарстан. В первом случае мы за счет финансовых ресурсов города и компании «Фонд» смогли решить проблему обманутых дольщиков для 600 семей. Сегодня у нас чуть более 300 семей, и мы пока город не имеет самостоятельно финансовых и организационных возможностей решить эту проблему. Хәләл үзәктә иске имлә гарәп хәрефләре татар телем дәресе узды. Мастер-классны Татарстан Диния нәзарәте һәм Мөхәммәдия мәдрәсәсе вәкилләре алып барды. Анда якшәмбе мәдрәсәләрендә мөгаллимнәре, шәкертләре иске имләне өйрәнергә теләүчеләр катнашты. Үзәктә татар халкының язуына багышланган дәресләр даими оештырыла. Аларның максаты телне өйрәнүгә ихтыяҗ тудыру. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез Римма Әхмәтовадан.
Agar da qarasagız da mında endi harflar yotib, lam harfida yotibroq yoziladi. Татар графикасының тарихы катлаулы. Бұрынғы төрки халыкларда рун язуы була. 922 елда Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителгәннән соң 1000 ел буе гарәп язуы кулланыла. Менә шул язуны иске имлә диләр. 19 гасыр ахыры 20 гасыр башында яңа имлә һәм урта имлә дигән үзгәрешләр кертелә. 1927 елда татар язуы латин алфавитына, соңрак хәзерге кириллицага күчә. Безнең бабаларыбыз 1000 елдан артык гарәп язуын кулланганнар. Һәм шушы язу белән күп китаплар язылган. Дини китаплар гына түгел, төрле дөньяви фәннәр буенча әдәби әсәрләр гарәп язу белән язылган. Әгәр дә без шушы язуны өйрәнсәк, biz зур, бай мирас белән танышачакбыз, гыйлемнәребезне арттырачакбыз. Һәм безнең күңелләребездә телебезгә карата, мирасыбызга карата мөхәббәт артачак. Безнең борынгы бабаларыбыз Идел буе төркиләрендә табылган язма истәлекләренең күбесе гарәп хәрефләре белән язылган. Хәзер күпләрнең аларны укыйсы, өйрәнәсе килә. Мондый дәресләр нәкъ шуның өчен оештырыла да. Киләчәктә менә укылмыйча иҗаткан китапларыбызны Алла берсә үзебезнең практикабызда кулланырбыз дип ышанам, инде укырга өйрәнәбез Алла берсә. И монда алган белемнәребезне үзебезнең шәкертләребезгә бирәбез. Әбимнән калган бик күп искимле язу белән хәрефләр белән язылган китаплар, шуларны уку теләген белән өйрәнәсем килде. Шуларны укырга иншаллах насыйп итсен. Иске татар язуын өйрәнергә теләүчеләр хәләл үзәккә мөрәҗәгать итә алалар. Дәресләр бушлай үткәрелә. Римма Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат Чаллыда 6нчы тапкыр Бөтен Россия ярминкәсе узам бирде. Илебезнең 90 оешмасы катнаша. Бу юлы сатучылар шәһәрдәшләрне нинди товарлар белән шаккаттыра? Киләсе сюжетта. Бөтен Россия ярминкәсендә сатып алучылар өчен шын бәйрәм оештырганнар. Кунаклар өчен тәмледән-тәмле ризыклар тәкъдим ителә. Мисал өчен җимеш белән әзерләнгән бөҗер ите, грилдә пешерелгән күркә, мичтә пешкән пышы ите, Каспий, Ерак Көнчыгыштан, Якутиядан балык ризыклары, Удмуртиядан сөт ризыклары, Абхазиядан сырлар, баллы тәм-том, чәй һәм балның тәмле төрләре беркемне дә битараф калдырмый. Продукцияның сыйфатына аеруча зур игътибар бирелә. Очень ценится у нас качество продукции. Мы стараемся для наших покупателей. Бөтен Россия ярминкәсендә һәркемдә яңа елга алулар һәм балалар өчен бүләкләр сайлый. Кировтан рәсемле прәнкәләр, картиналар, сувенирлар, сөлгеләр. Присмотрел, да, разных народов получается, и стиль, и свистульки, и все есть. Разнообразные, получается, продукты есть, которые я еще не видел, не пробовал. Очень много интересного я уже вижу, которое у нас в городе не найти. Свежее, самое главное. Может, ребенку что-нибудь интересненькое найдем. Җылы өс һәм баш киемнәренең Монголиядан кашемир эшләнмәләр, унтыйларның киң ассортименты тәкъдим ителә. Сатып алучыларны сюрприз көтә. Ярминкәнең соңгы көнендә көнкүреш техникасы һәм башка бүләкләр уйнатылачак. Ярминкә 10 декабрьгә кадәр 32нче комплекста Мегастрой гипермаркеты мәйданындагы павильонда оештырылачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Күрешкәнгә кадәр. Как правильно выбрать шубу? Хочется красиво, тепло и не очень дорого. Грандиозная распродажа на шубной ярмарке из Пятигорска. Роскошная норка и мутон, большое разнообразие фасонов приятно удивляют только до 10 декабря включительно. Стоит поторопиться. Шубная ярмарка, Новый город, ДК КамАЗа. По просьбам жителей, с 7 по 11 декабря в молодежном центре «Шатлык» пройдут лекции народного целителя Хусаина Табиба. В рамках мероприятия состоится выставка-продажа наборов трав, фитосборов и продуктов пчеловодства из Башкирии. Начало в 12 часов. Вход свободный. Всероссийская ярмарка в Набережных Челнах с 6 по 10 декабря. Пожалуй, одна из лучших ярмарок России. Павильон у гипермаркета «Мегастрой» рядом с 32-м комплексом. Невероятно, но факт. Половина жителей Земли никогда не видели снега. Отправим. Знаешь, как обрадуется. В корпорации «Центр» и «Селдом» радуем рассрочкой без переплат. Например, вместительный холодильник за 1982 рубля в месяц. На юге что думают? Мы песка не видели.